аплодисмена Айбагыр в 13-й раз откроет свои двери для самых талантливых детишек. Я надеюсь, что отдых в этом лагере вам понравится. Оксана сегодня у нас здесь и показывает супер класс на сцене. Халкыбызның гырыф-гадәтләре, тарихы белән, теле белән танышып, үзегезнең белем багажларыгызны тагы да баетырсыз дип. Ой җирләрдән сатып алдым, ой җирләрдән сатып алдым, мәхәббәт орлыклар. Давайте подарим нашим вожатым самые теплые и громкие аплодисменты. Authority